Bir radyo tыңлаучыбыз булай дип язган, бу сөйләгән ханымның тормышы бик күңелсездер кебек. Все расписано булгач, ничек күңелле булсын инде ул. Алдан барысын да белеп тора бит инде. Ә менә мин план төзегән булам инде. Тик һәр вакытта да барып чыкмый. Кагыйдәләрне бозарга яратаммысың шунда дип куйган әле елмаеп үзе дә. Ул чыннан да була бит шундай җыраклар, шундай кешеләр дип әйтик инде. Кем менә план төзеп куеп. Аны бер кешегә сөйли икән, Аны чынга ул ашмый. план мәңге чынга ашмаячак. Әйе. Менә бар андый җыраклар. Мин шаһид булган бар. Ул теге алдан кычкырырга ярамый инде. Шул Әйе. Кемдер бит менә Илбер әйтмеши планлаштыру була түгел, план өстәп менә теге түгел. Атнага гына түгел, айларга, елларга. Елларга төзеп куеп үти торган кешеләр бар бит. Ә менә шундый кеше bir zaman plan kurmay kaldı ди. Buldu ди şunday sebepler. Hem uyanıp nişlerge bilmişe yürüyüm iken o kişi. Белмим. тиз генә теге блокнотын чыгара да, язып куя да, һәм Yok anım planı aldan planlaştırılmagan. O запас бардыр. Үстә мондый кешеләрнең планнары бер 10-15 елга алга төзелеп куела. Анан миңа калсан ди кешеләрнең консервлары да бардыр, язылып куелган теге алдан. Билгеләп куелган. Хәерле иртәнге шәйләр, план белән яшәү дигәннән мин гомер буе план белән яшим дип яза Баулыдан Роза апа. Кичен иртәнгә план корам, көне буе шул планны тормышка ашырам. Кичен утрам да Аллага рәхмәт, бөтен эшләрне дә эшләргә ярдәм иттең дип утырам дигән. Менә шушындай фикердә бар. Һәм Kara sizin şöyle bulgan var mı? Нәрсә? Менә гадәттә бит инде гениаль планнар килә йоклар алдыннан. Әйе. Hem менә шуннан да менә шундый шәп фикер, шәп план. Син теге геройларча менә иртәгә шуна уянасың. Ул синең истә. Ул һаман да шул гениаль план. Әйе. Тик син уйлыйсың. Туктале, моны бер-ике көнгә кичектереп торыйм әле мин дисең. бүген кәеф юк. Әйе, моның бүген өлгереп булмас ахры моңа. Булган бармы? Бар яисә. Яса. Жоклыйсың инде. Ул планны үтәргә иренәсең, жоклыйсың. Минем шулай. Яисә ул планны берәр бозучысы табыла һәм син шуңа шатлана. Сиңа кызыграк план тәкъдим итәләр просто.